Хәерле кич исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда Саба дулкыннары телевидениесе. Сезне зәңгәр экраннар каршына 3 февраль җомга көн чыгарылышын карарга дәшәбез. Атна информацион программасында хәбәрләр белән сезне мин, Әлмира Дәүләтова, таныштырырмын. Бу атнада Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин Саба районы имамнары белән очрашты. Очрашу Сабаның Җәмигъ мәчетендә узды. Тулырак алга таба. Район имамнары белән очрашуда мөфтинең урынбасары Рөстәм хәзрәт Хәйруллин, Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Тахир Шәрәфиев, Саба районының имам мөхтәсибе Айнур хәзрәт Әхмәтов һәм башкалар катнашты. Җыелыш нигездә имам хатибларны кызыксындырган дини сорауларны ачыклаудан торды. Мөфти хәзрәт һәрбер сорауга тулы җавап бирде. Әбу Хәнифә мәзһәбе өйрәтүләрен җиткерде, башка мәзһәбләр белән чагыштырды. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Бу очрашуыбыз, бу чираттагы очрашу. Аллаһка шөкер, без ким дигәндә елда бер тапкыр һәрбер районнарыбызны йөреп чыгара тырышабыз. Бүген әлбәттә бик күп сораулар мәзһәб турында булды. Ул да булса безнең гыйбадәт тәртипләре турында, сулар күтәрү, амин кышкыру, җаназа, никах турында без җавапларга тырыштык. Гыйлемебез күп булмаса да, Аллаһка шөкер, безнең китапларыбыз бар, алар көчле. Бүтән ваххабистларга, төрле секталарга җавап бирерлек җавапларыбыз Аллаһка шөкер бар. 4 елда бер тапкыр безнең повышение квалификации дип атала Казанда үткәрәбез. Һәрбер имам республикабызда һәрбер имам курсларда укый. 4 елда бер тапкыр. Аннан соң безнең мәгълүм булганча журналыбыз бар, Шура дигән журналыбыз. Бу журналда 12 әзер вагаз, ул кварталда бер тапкыр басыла. 12 әзер вагаз, рәсми фикерләребез, төрле җавапларыбыз шунда бу журналда бар. Хәзерге вакытта Татарстан мөфтие вазифасына кандидатлар тәкъдим итү бара. Мөфти сайлаулары апрель аенда узачак. Саба Җәмигъ мәчетендә узган җыелышның икенче өлешендә Саба районының дин әһелләре Камил хәзрәт Сәмигуллинның мөфтилеккә кандидат булуын яклап тавыш бирделәр. Бу заманда кеше мәгълүматкә бик мохтаҗ, үзенә кирәкле мәгълүматны табу өчен ул төрле матбугат, интернет, радио, телевидение чыганакларына таяна. Менә шуңа күрә журналист һөнәренең абруе арта бара. Укучылар яшьтән үк әлеге сәләтләрен үстерә башлыйлар. Моның өчен аларга Серле каләм бәйгесе бик нык ярдәм итә. Алдагы материалга күз салыйк. Кичә Саба балалар иҗат үзәгендә Серле каләм бәйгесенең бүләкләү тантанасы булып узды. Каләм тибрәтергә яратучы мәктәп укучылары әлеге бәйгедә бик теләп катнаша. Комиссияга барлыгы 50 укучының 130дан артык эше кабул ителгән. Бәйге 3 категориядә үтте. Шулай ук мәктәп гәҗитләре, наркотикларга каршы көрәш, сәламәт яшәү рәвеше дигән аерым номинацияларда бар. Катнашучылар арасында күбрәк 9нчы сыйныф укучылары. Рафида Галимҗанова иҗат белән үзен белгәннән бирле шөгыльләнә. Быел 11нче сыйныфта белем ала. Бүгенге көндә прозага зур өстенлек бирәм ди. Серле каләм бәйгесендә 9нчы-11нче сыйныфлар арасында ул 1нче урынны алды. Конкурсга килгәндә, иҗади конкурсларда Аллаһка шөкер, югары урыннар алып барам. Мәсәлән, күптән түгел генә Глагольцда гран-при гая булган идем. Анда шулай ук прозага күбрәк өстенлек бирделәр инде. Һәм әлеге Серле каләмгә дә минем беренче чиратта рәхмәтем бик зур. Менә шушы конкурслар булганда балаларның сәләтләре күбрәк ачыла. Менә сәләт орлыгы дип әйтәм димәгез, чөнки менә чәчәк бит инде, чәчәк аткыч матурап булган кебек, сәләтле балалар дагы икенче төрле алар. Иҗади кеше битендә икенче төрле, ул башка уйлар белән яши, башка хыяллар белән көн күрә. Һәм шуңа күрә мин бу конкурска бик рәхмәтле. Һәм алга таба да иҗат итермен дип ышанып калам. Минем инде кичкенәдән бирле хыялым шул журналист булырга, менә телевизорлардан, газета, журналлардан укып та мин журналист булам дип янып яшәгән кеше. Һәм әлеге хыялымнан мин кире кайтмадым. Шул хыяллар белән яшим. Максатым журналист булу инде. Алла бирсә, Ходай кушса, журналист булырмын дип ышанып калам инде. Үземә ышанам. Башка елларда гран-при ияләре югары сыйныф укучылары булган булса, быел Түбән Шытсу мәктәбенең 7нче сыйныфында белем алучы Камилә Габдракибова дәрәҗәле җиңүгә иреште. Кызганыч, ул авыру сәбәпле үзе бәйгенең йомгаклау этабына килә алмаган. Шулай да әлеге сәләтле кыз турында без укытучысыннан сорашып белә алдык. Камилә үзе бик тырыш укучы. Былтыр без бик күп конкурсларда Казанда катнаштык, Серле каләмдә былтыр да катнашкан идек. Былтыр аңа 3нче урын булды. Илһам бәйгесендә приз алды. Анасын сәләткә нур булган йолдызларда катнаштык. Нинди конкурска кушсаң да үзе теләп, үзе белеп, бик матур итеп иҗат итәргә ярата. Татар телен ярата, әдәбиятын ярата. Бик нечкә күңелле.
күрә белә торган, тоя белә торган укучы. Серле каләмгә ул Тамчы дигән моңсу әкият язды. Хәзерге вакытта табигать быел бит инде экология елы, шуңа багышлап, аннан соң Чишмәләр дигән шигыре бар иде, аның һәм журналист буларак, менә шушы экология елында нәрсәләр башкарылган, нинди эшләр башкарылган, ул колхоз рәисе янына да кереп, аннан соң авыл советы председателе янына да кереп, укытучылардан да, аннан соң безнең Казанда Түгәрәк уен журналында журналистыбыз бар, Гөлсинә Шәрифуллина Хәмидуллина. Ул инде ел эшенең бик күп тарихларын, экологиясын саклый торган журналист. Аның белән дә телефонлаша әңгәмә корып, менә нәрсәләр башкарылган үзебезнең җирдә шул турыда язды. 5-6 сыйныфлар арасында 1-нче урында Шәмәдән лицейнан Әмир Хисмәтов, 7-8 сыйныфлар арасында Явлашта урта мәктәбеннән Гөлинә Галиева лайык булды. Жюри әгъзалары Васил Гарифуллин да Рәсимә Галиева да укучыларның тырышып, чын журналистларча язуларын ассызыклап үтте. Һәр елны үзенчә темалары бар инде, бу бәйгенең үзенчәлекләре бар. Чөнки аның составы да алышынып тора бит инде, яңа буын балалар килеп катнаша тора. Быел менә теге шигърият өлкәсендә күп кенә иҗат җимешләре тәкъдим ителгән иде. Алар ошады безгә. Аннары инде теге наркомания каршы көрәш темасы, шактый җитди язмалар бар иде. Һәм гомумән проблемалы язмаларны күтәргән берничә әсәр әйбәт тәэсир калдырды. Бигрәк тә менә экология темасы белән бәйле Гран-прида безнең шушы югары бүләкне яулаган кызда нәкъ менә җитди олы журналистларча эзләнеп, үзе мәгълүмат туплап, кешеләр белән аралашып, җитәкчеләр белән аралашып, мәгълүмат туплап, шулай бик җитди итеп язылган язмаларын тәкъдим итте. Шуңа күрә без аны инде Гран-прига лаек дип таптык. Киләсе елга Серле каләм бәйгесе 10-нчы тапкыр үткәреләчәк. Кечкенә генә бу юбилейны үзенчәлекле итеп уздырырга җыеналар. Башка районнан каләм тибрәтүче укучыларны да җәлеп итү планлаштырыла. Кабат Кояш кызы Ләйсән Зарипова турында үзенең барлыгы белән ул якыннарының гына түгел, аның белән аралашкан һәр кемне шатландыра, яраттыра, булган борчу хәсрәтләреңне, проблемаларыңны оныттыра. Ләйсән турында сез инде хәзер ишетеп беләсез. Аның турында безнең эфирыбыздан гына түгел, барлык мәгълүмат чараларыннан, интернет шелтәреннән дә күзәтеп барырга мөмкин. Даун синдромы белән авыручы бу кыз дөньяда зур популярлык яулый. Зарипова һәм аның әнисе Рәмзия ханым Әбрәр Кәримуллин исемендәге Саба үзәк китапханәсендә китап презентациясендә катнашты. Могҗизалы тырышлыкка ия Ләйсән белән очрашуга китапхана каршында эшләп килүче клубларда шөгыльләнүче өлкән буын вәкилләре килде. Чараның төп максаты Кояш балалары, ягъни Даун синдромлы кешеләр һәм аларның язмышлары турында Михаил Комлев авторлыгында чыккан «Как общаться с солнечными детьми» Кояш балалары белән ничек аралашырга дигән исемле китапны тәкъдим итү булды. Аны автор 2016 елның җәендә бастыра. Биредә 21 Даун синдромлы кешенең авыруга бирешмичә, гадәти кешеләр тормышында яшәп, олы дәрәҗәләргә, зур уңышларга ирешү хакында языла. Эвелина Блёданс, Ирина Хакамада кебек билгеле шәхесләрнең балалары белән беррәттән китапта Саба кызы Ләйсән турында да язма урнаштырылган. 21 язмыш бу китапта, 21 история, 21 көч, тырышлык. Шушы 21 ата-ананың язмасы арасында безнең язма, минем Ләйсән турында язмам керде. Бу безнең Ләйсәннең үсү тарихы. Монда инде авырлыкларны кичү барсы да тасвирланган. Монда инде фотосурәтләре бөтенесе куелган, инде менә Ләйсәннең шушы тренажеркада заниматься иткәне, бәйләве, барлык уңышлар турында яздым мин монда булганча, ләкин бу бер генә китапка сыйып бетмәсе безнең уңышлар. Китапның кереш өлешендә Ләйсәннең әнисе Рәмзия ханымның әйткән үзәк өзгеч сүзләре дә китерелгән. Тирә-ягыбызда Даун синдромлы балаларның булмавы һәм без генә шундый микән әллә дигән уй һәрвакыт борчыды. Чөнки безгә борылып карыйлар иде дә, шыш-пыш килеп көләләр иде дип әйтә ул анда. Әмма Рәмзия ханым авырлыкларны ера-ера кызына бар гомерен багышлый. Бүген Ләйсәнгә 21 яшь. Ул ирешкән дәрәҗәгә бу кадәр тиз арада беркем дә җитә алмый. Кызның тормыш хыялы сәхнәдә бию була. Бүген ул чит ил сәхнәләрен тотучы, дөнья халкын үзенә каратучы, бик күп зур исемнәргә ирешүче олы шәхес. Фитнес-инструктор танцевальной фитнес-программы «Зумба». «Зумба» бу международный проект, бу бренд. Без инде бу көнгә инде 21 ел буе килдек.
Хәзер генә менә шушы балалар Даун синдромнары турында инде синдромлы балалар турында әле генә рәсми рәвештә сөйли башладылар. Без тренер булудан башка гран-при оттык. Альбина белән Лейсен международный танцевальный благотворительный фестиваль инклюзив данста беренче дәрәҗәле лауреат булдылар. Солнышки Собаның беренче инклюзив дуэты бу. Без инде шулай Солнышки исеме бирдек. Алар җиңделәр һәм 500 коллектив арасында иң яхшы бөтен илләрдән килгән. Бу международный Австриядә катнаша, Словакиядә бар, монда Нидерландиядә бар, монда Белоруссия, Аргентина, бик күп. Шулар арасында гран-при алдылар. Бу бик зур уңыш. Беренче мировой практикада презентационный характер алып барды бу. Бу әле первый блин комом диләр, но ком булмады инде, бу име бик яхшы килеп чыкты. Һәм беренче участниклары булдык, Саба кызлары. Мин Ләйсәнем белән бик каты горурланам. Һәр вакытта кеше булып калырга кирәк. Һәрбер бала үз бәхете белән туа. Авырлыкларга бирешмик, югалмыйк. Тагын шуны да әйтеп үтәргә кирәк. Ләйсән Татарстанның Грациоз энҗесе 2016 фестивале җиңүчесе дә. Кыз турында әнисе бу очрашуда бик күп сөйләде. Яратып, күз яшьләре аша горурланып сөйләде. Өлкәннәрнең күңеле дә Ләйсәнгә карап яшәрде, тулды һәм кичерешләре эшләренә сыймыйча тышка бәреп чыкты. Һәркем аның белән горурланды. Ләйсәнгә һәм Рәмзия ханымга карата күңел фикерләрен җиткерделәр. Ләйсән үзенең биюләрендә башкарды. Самими яратуын, җылысын абый-апаларына өләште. Ә инде кояш кешеләренә багышланган бу китапны Рәмзия ханым китапханәгә бүләк итте. Ләйсәннең видео язмалары кергән дискларны очрашуга килгәннәргә таратты. Китапхана хезмәткәрләре дә үз чиратында кунакларга истәлек бүләге тапшырды. Киләчәктә әлеге кояш кешеләре турында Мәскәүнең беренче каналы нәфис фильм төшерергә җыена. Анда безнең кызыбыз Ләйсән дә катнашачак. Уйламаганда 21 яшьлек кыз әнә шулай ташкын булып дөнья мәйданына килеп керде. Уңышлар аңа. Әнисе Рәмзия ханым кызы турында китап яза башлау хакында да әйтте. Ул аны бик позитив рухта булачак дип ышандырды. 25 гыйнварда ел сайын Россия студентлары көне билгеләп үтелә. Төрле һөнәр бирү, белем йортларында укучылар бүген илебезнең киләчәге булып тора. Аларның акыллы, белемле булуыннан иртәгесе көннең язмышы хәл ителә. Студентлар көне уңайнан район мәдәният йортында үткән шимбәдә концерт булып үтте. Анда студентлар үзләре катнашты. Бәйрәмгә килүчеләрне башкарма комитет җитәкчесе Равил Гасимов тәбрикләде. Иң элек ул сәхнә түренә күптән түгел Казан шәһәрендә узган Мисс Татарстан 2017 моторлы конкурсында җиңү яулаган Саба кызы Зөлфия Шәрәфиеваны котлап, аңа район башлыгы Рәис Миннахановның рәхмәт хатын, бүләк һәм чәчәк бәйләме тапшырды. Кичәге студент булган кыз бүгенге көндә төзелеш өлкәсендә хезмәт куя. Аның республика бәйгесендә җиңүе районыбыз өчен дә олы горурлык. Алга таба инде сүз сәхнә тотучы яшьләргә бирелде. Сүз дә юк, хәзерге буын студентлары бик актив, сәнгатьтә дә, спортта да, хәтта фән өлкәсендә зур казанышларга ирешүчеләр бар. Бүгенге көндә яшьләргә аеруча заман белән бергә атларга кирәк, чөнки көндәлек диярлек инновацион технологияләр тормышка үтеп керә, адым саен яңалыкка тап буласың. Шөкер, районыбыз яшьләре дә сынатмый. Мәктәп бусагасыннан юлларын югары уку йортлары белән бәйлиләр, үзләренә ошаган һәм киләчәктә яратып, хезмәт куяртай һөнәр үзләштерәләр. Өстәвенә менә шулай үзешчән сәнгатьтә дә актив катнашалар, өздереп җырлыйлар, дәртләндереп бииләр. Төрле уку йортларында белем алсалар да, алар үзләренең мәктәп елларында алган, үстергән сәләтле якларына тугры калалар. Хәзерге заманда югары уку йортларында белем алуы да катлаулы. Шулай да яшьләр уку белән үзешчән сәнгатьне дә, спортны да, гомумән үз күңелләренә хуш килгән шөгыльне дә, ялны да бергә үреп алып барырга сәләтле. Алар шуңа да студентлар. Студент еллары кеше гомерендә бер генә була һәм алар аны лаеклы, истә калырлык итеп, яшьнәп, күкрәп үткәрсеннәр иде.
Хәзер спорт яңалыклары белән таныштырырбыз. Районыбыз көрәшчеләре шушы көннәрдә Тимершык авылында үткән бәйгедә көч сынашты. Спорт чарасы үзе дә көрәш белән шөгыльләнеп, Сабантуйлар батыры булган, яшьли бакыйлыкка күчкән Идүс Сафин истәлегенә багышланды. Идүс Сафин истәлегенә багышланган көрәш бәйгесенең тантаналы ачылышында башкарма комитет җитәкчесе Равил Гасимов, яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, көрәшченең туганнары әнисе Миннегөлсем апа катнашты. Аңа авыл җирлеге башлыгы Айдар Хаҗиев иганәчеләр ярдәме белән Идүс Сафин истәлеген мәңгеләштереп эшләнгән исемле кубок бүләк итте. Гомумән, яшьли вафат булган көрәшчене хөрмәт итеп, авылдашлары да, дуслары да, сыйныфташлары да, туганнары да күп килгән иде. Быел 2нче тапкыр үтүче татарча көрәш бәйгесендә келәмдә барлыгы 70-кә якын көрәшче бил алышты. Барысы да Саба районы егетләре. Төрле ярышларда көч сынашып тәҗрибә туплаган көрәшчеләр. Шулай ук 2 көрәшче Казан шәһәреннән үзләрен тәкъдим итте. Узган елгыдан аермалы буларак быел районыбызның төрле мәктәпләреннән дә көрәшче укучылар катнашты. Үлчәү категорияләренә килгәндә балалар 25, 35, 45, ә өлкәннәр 65, 75, 85, 100 һәм аннан югары авырлыкта келәм тоттылар. Баш хөкемдарлык эшен Ленар Биктимиров башкарды. Шулай ук Биектаудан республика категорияле хөкемдар Динар Зиннатуллин да чакырылган иде. Идүс Сафин исеме Тимершыклылар өчен бик кадерле. Спортны, бигрәк тә көрәшне үз итә ул. Эштән бушаган араларында көрәш белән шөгыльләнә. Елда уздырылучы милли бәйрәме Сабантуйларында күп тапкырлар батыр кала. Гомумән аралашучан, тыйнак кеше була көрәшче. Быел февраль аенда аның вафат булуына 11 ел. Инде көрәш нәтиҗәләренә килсәк, әлеге турнирда җиңүчеләр булып үлчәүләрендә балалар арасында Кызылмиша авылыннан Элкин Зәкиҗанов, Икшермәдән Динар Мустафин, Сабабаш авылыннан Инсаф Габдрахманов, Икшермәдән Айрат Салахов, ә өлкәннәр арасында Шыңардан Рамил Тимербаев, Руслан Рабгатдинов, Крәнедән Илназ Зарипов, Симет авылыннан Данис Закиров, Сабадан Радик Сафин танылды. Быел турнирның иң яшь көрәшчесен дә билгеләп үттеләр. Ул Симет авылыннан 6 яшьлек Шамил Миннуллин булды. Шулай ук чиста көрәш алымнарын кулланучы һәм җиңүгә омтылган өчен номинацияләренең дә җиңүчеләрен тәбрикләделәр. Бүләкләрне аларга Идүс Сафинның яшьтәшләре әзерләгән иде. Ә инде көрәшче җиңүчеләргә килгәндә, алар кубок, призлы урын алучылар медаль, грамота белән һәм акчалата бүләкләнделәр. Бәйге иганәчеләр ярдәме белән оештырылды. 28 гыйнвар көнне Байлар сабасында спортны яратучы гаиләләр арасында ярышлар үтте. Ул республика күләмендә узачак кышка авыл спорт уеннарына сайлап алу туры буларак оештырылды. Саба район мәдәният йорты спорт залында башланып киткән әле үзенчәлекле бәйгедә Олы Шуңар, Олы Норты, Тимершык, Юлбат, Шикше, Мише, Шәмәрдән авыл һәм Саба шәһәр җирлекләреннән иң оста гаиләләр көч сынашты. Ярышлар 10 яшьтән 14 яшькәчә кадәр малай үстерүче гаиләләр һәм кыз тәрбияләүче гаиләләр категорияләренә бүленеп оештырылды. Иң элек гаиләләр спорт залында дартс уенында көч сынашты. Аннары барысы да бергәләп мәдәният йорты артында елгада урнашкан чаңгы трассасына күчеп чаңгыда узыштылар. Гаиләләр өчен соңгы сынау булып катнаш эстафета үткәрелде. Монысы исә Аргама картодромында оештырылды. Эстафетада балалар кәшәкә белән тупны каршылыклар аша 40 метр аралыкта алып барып капкага кертергә тиеш булдылар. Шуннан соң эстафета таягы әниләргә күчеп, алары сулы чиләкләрне көянтәгә элеп йөгерде. Ахырдан исә зур сынау әтиләр җилкәсенә төште. Гаилә башлыклары барлык шартына туры китереп, ат җигәргә тиеш булдылар. Менә шушы эстафетаны кем әз вакыт эчендә һәм сыйфатлы итеп башкара, шул җиңүче исеменә лаек була. Ә гаиләләр барысы да тырыш, уңган булган, әмма җиңүне вакыт хәл итә. Шулай итеп җиңүче исеменә малай тәрбияләүче гаиләләр арасында Сабабаш авылыннан Габдрахмановлар һәм кызлы гаиләләрдән Байлар сабасыннан Мөбәрәковлар гаиләләре лаек булды. Спорт белән шөгыльләнүнең сәламәтлеккә файдалы булуы хакында балаларга хәзер кичкенәдән үк өйрәтәләр. Балалар бакчаларында иртәнге гимнастика, физик күнегүләр эшләү, моннан тыш тимер аякта бозда йөрү, бассейнда йөзәргә өйрәнү кебек спорт чаралары оештыру шуның дәлиле. Сабыйлар шөгыльләнеп кенә калмыйлар, үзләрен төрле бәйгеләрдә дә сыныйлар. Шушы көннәрдә балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр йөзүдә көч сынашты. Бәйгегә килгән балаларны, аларның әти-әниләрен, тәрбияче апаларын башкарма комиссия җитәкчесе урынбасары Таһир Шәрәфиев сәламләп, бәйгедә уңышлар теләде. Аннан соң балаларга яшьтәшләренең спорт һәм җырлы биюле чыгышлары тәкъдим ителде. Бер сүз белән әйткәндә, балалар өчен бу көнне чын бәйрәм оештырды бассейн хезмәткәрләре. Ә менә үзара бәйге чын ярышка әверелде. Бу көнне Саба йөзү бассейны беренчелегенә үткән ярышта Байлар сабасында эшләүче 7 мәктәпкәчә яшьтәге учреждение балалары катнашты. Барлыгы 42 сабый үз бакчасына дан китерергә
итәргә тырышты. Әтиәниләр һәм тәрбиячеләр алар өчен бердәй булып җан атып торды. Шулай булмыйча һәркемнең үзенекен иң яхшысы һәм остасы итеп күрәсе килә. Шулай да бәйге булгач аның җиңүчеләре дә була. Мондый уңышка Бәләкәч балалар бакчасының беренче командасы иреште. Әлеге учреждение 2 команда тәкъдим иткән иде. Аның икенче командасы исә икенче урынны яулады. Өченче призлы урын Шатлык балалар бакчасы йөзүчеләренә насыйп булды. Барлык катнашучылар истәлекле медаль белән бүләкләнде. Җиңүчеләргә һәм призлы урын алучыларга исә спорт инвентарь алу өчен сертификат тапшырылды. Бүген сезгә җиткерәсе яңалыклар шулар иде. Саба дулкыннары телевидениесе үз эшен алга таба дәвам итә. Рекламадан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз. Сим-карты, Мегафон, МТС, Билайн. И не звони мне больше. Первый раз в незнакомом городе? Срочно нужна новая сим-карта? Хотите подарить не только новый телефон, но и новый номер? А вы уверены, что покупка сим-карт без оформления договора является безопасной? При покупке сим-карты без оформления договора вы не застрахованы от бесконтрольного списания денежных средств, закрытия вашего счета в любой момент, отсутствие возможности смены тарифа и оператора. И до вас эту карту могли использовать в противоправных действиях. Всегда покупайте сим-карты в официальных салонах связи. Оформление договора занимает всего пару минут. Договор с оператором связи – ваша защита и безопасность. Ходить устал? Иди на портал. Экономьте свое время. Пользуйтесь порталом госуслуг Татарстана. На сайте работает 240 быстрых и удобных сервисов. Вводите показания счетчиков и оплачивайте услуги ЖКХ. Подавайте заявление на постановку ребенка в детский сад и отслеживайте статус заявки. Оплачивайте услуги детского сада. Проверяйте оценки ребенка в электронном дневнике и пополняйте карту школьного питания. Записывайтесь на прием к врачу, оплачивайте налоги и штрафы за нарушение правил дорожного движения. Сотни тысяч людей ежемесячно получают электронные услуги и экономят время с порталом госуслуг Татарстана. Присоединяйтесь к нам также с помощью мобильного приложения. Часто реклама кредитов и займов выглядит очень заманчиво, но она не всегда бывает честной, потому что недобросовестные рекламодатели могут умалчивать о скрытых комиссиях, процентных ставках и гарантиях. ФАС предупреждает, вводящая в заблуждение реклама противозаконна. До сих пор ходите на почту или в банк, чтобы оплатить услуги ЖКХ? Воспользуйтесь мобильным приложением госуслуг Татарстана. Вводите данные счетчиков, оплачивайте услуги ЖКХ без комиссии, настройте автоплатеж и другие сервисы. Экономьте время и деньги. Быстро оплачивайте электронные услуги через мобильное приложение и портал госуслуг Татарстана. Современные дети пользуются мобильными телефонами не только для того, чтобы звонить и писать СМС. Игры, фотографии, поиск и получение информации. И как все родители, мы переживаем и волнуемся за своих детей. А нашим родителям, конечно, нужен телефон, чтобы совершать звонки и писать СМС. Они не играют в игры, но иногда с их телефонами происходит странное. И в самый неподходящий момент наши близкие могут оказаться без связи. Абонент временно заблокирован. Сумма на вашем счете недостаточна для совершения исходящих вызовов. Привет, бабушка, привет, дедушка. А вот и девочки, а мы вас заждались. А что такое контент-услуги?
Контент-услуги – это платные подписки на различную информацию, курсы валют, погоду, полезные советы и многое другое. Если вы хотите контролировать расходы на мобильную связь, обратитесь в любой салон вашего оператора и разделите счет. Платите отдельно за услуги связи и отдельно за контент-услуги. Разные договоры на мобильную связь и контент-услуги – защита вашего бюджета. Вы контролируете ваш телефон, а не наоборот.